Рәхмәт сезгә, барчагызга, телисез изге теләк. Мин дә сезгә бәхет телим, шатланып, бик тә теләп. Сезнең өчен алтан атсын, елмайсын күктә кояш, чәчләребез шауланса да, күңелләр калсын япь-яшь. Матур чәчкә гөлләмәсе җибәрәсез бүләккә, күңелләргә шатлык тулды, бәхет балкый йөрәктә. Дуслар белән мин бәхетле, туганнарым белән бай, йөрәкләрдән җылы бөркеп, яшик әле без шулай.